Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Яшьләрнең теләк тәкъдимнәрен исәпкә алырга Чаллыга үзенчәлекле автобус килде. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Һәрбер кеше үз соравын яки фикерен калдыра ала. Чаллыда җәмәгать кабул итү пунктлары үз эшләрен дәвам итә. Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина. Сәламәтлекне ныгыту урынында балалар имгәнергә мөмкин. Беренче комплекста футбол майданчыгын начар хәлдә урынга Лилия Газина чыкты. Яңа балалар бакчасы ачылышы яшь шәһәрдәшләргә тантаналы төстә паспортлар тапшыру Тукай яр буенда зур бәйрәм. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның Чаллыга эш сәфәре бик киеренке иде. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбыз. 35-нче комплекста нәниләр һәм аларның ата-аналары өчен чын бәйрәм. Биредә Акчарлак балалар бакчасы ачылышы. Аны 10 ай эчендә төзеделәр. Учреждение 220 малай һәм кызга исәпләнгән. Федераль һәм республика бюджетларыннан бакчаны сафка бастыру өчен 196 миллион сум акча бүленгән. Бу садикны без күптәннән көттек. Бик яхшы булды ачылганга. Бу садикка минем улым йөрәчәк, кызым күрше комплекстагы садикка йөри. Без бик шат яңа садик ачылуга. 24 августта Чаллыда тагын бер балалар бакчасы ачылачак. Ул 14 комплекста урнашкан. Барлыгы шәһәрдә быел 6 өр-яңа мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе төзелә. 9-ы капиталь төзекләндерелә. Белем бәйрәме көне килеп җитә. Балаларны мәктәпкә җибәрәсе була. Инде аңардан да бәләкәйләр әле мәктәпкә хәтта йөрми торган балалар. Бүген мәшгуль итеп балалар бинасына, яңа бинаны күреп, анда үзенең тормышын башлап ибәрәләр. Балалар бакчасы ачылышыннан соң Фәрит Мөхәммәтшин Тукай яр буена килде. Биредә Бердәм Россия партиясе көне уңаеннан уннарча интерактив мәйданчык һәм концерт урыннары оештырылган иде. Аларның берсендә 4 яшь шәһәрдәшебезгә паспортлар тапшыру тантанасы булды. Мәрьям Файрушина, Константин Величко, Ленар Солтанов, яңалыклар. Фәрит Мөхәммәтшин Чаллыда яшьләр белән дә күреште. Бу очрашу яшьләр эшләре буенча министрлык оештырган тур кысаларында булды. Чаллыга 14:30 дип аталучы үзенчәлекле автобус килгән иде. Ул егет-кызлар һәм министрлык вәкилләре катнашында узучы акция. Яшьләрне активлаштыруны максат итә. Чаллы бу турның 21-нче тукталыш урыны булды. Очрашу Тукай яр буенда узды. Ләйсән Ханова сюжеты. Яшьләр ни тели, нинди хыяллар белән яши. Яшьләр эшләре буенча министрлык оештырып җибәргән махсус акция егет-кызларны ишетү, аларга теләк тәкъдимнәрен җиткерү мәйданчыгы булдыруны максат итә. Автобус инде 2 атналап шәһәр районнар буенча йөри. Күп кенә урыннарда булырга да өлгергәннәр. Күргәнегезчә, бирдә Базарлы-Матак, Ширмешән, Теләче дип язылган, димәк монда Чаллыда урын алачак. Вәкилләр җирлектә яшьләр белән аралаша, бәхәс мәйданнары оештырыла, фикер алышулар уза. Чаллыда әлеге очрашу үзенчәлекле дә булды. А вот сегодня в Челнах у нас проходит первый фестиваль, который объединяет в себе несколько площадок. У нас здесь граффитисты, боемиксеры, и также встреча тоже будет проходить. Очрашуларның нәтиҗәсе буларак яшьләр сәясәтен үстерү буенча махсус программа булдыру каралган. Чөнки алар дәвамында кабул ителгән сораулар яшәештә ни мөһим икәнлеген билгеләргә мөмкинлек бирәчәк. Без бик күп районнарда булдык, шәһәрләрдә булдык. Яшьләр белән очраштык. Сораулар эш турында күбрәк булды. Кайту, авылга кайту үз җиренә. Шул турында бик күп сораулар, вакантный месталар турында инде. Яшьләр мәйданчыкларына Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин да килде. Ул активистлар белән күреште, яшьләргә хыялларына ирешеп яшәүләрен теләде. Умным быть! Круто! Умным быть! Здорово! Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Депутатларга сорау бирергә, үз фикерен яки бер чыган мәсьәлә белән уртаклашырга. Шәһәрдә күчмә җәмәгать кабул итү пункты эшли. Бүген ул Комсомол районында яшәүчеләрне кабул итте. Күчмә пункт хезмәткәрләре эшләү дәверендә шәһәрдәшләрдән барлыгы 300-дән артык мөрәҗәгать җыелган. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. Ок микроавтобус үзәк урамында туктаган. Биредә сәгать 11-дән бирле шәһәр халкын борчыган сорауларны һәм проблемаларны кабул итәләр. Йортлар арасындагы юлларны киңәйтү, машиналар кую урыннары ясау, балалар бакчалары, ясельный группалар ачу. Шул актуаль вопрослар булып тора бүгенге көндә. Күчмә җәмәгать кабул итү пункты бер урында гына тормый, тәүлек дәвамында 4 җирдә булырга өлгерә. Халык тарафыннан җыелган барлык мөрәҗәгатьләр үз адресатларына тапшырыла. Они вбивают в систему депутат в этот же день, то есть и уходят на рассмотрение кандидатам, то есть и как бы в администрации все это видит.
то есть они на контроле. 24 августта күчмә җәмәгать кабул итү пункты автозавод районында эшләячәк. Шәһәрдәшләрне шулай ук башка партия вәкилләре дә кабул итә. Мисалга, КПРФ бүлеге 30-24 адресы буенча иртәнге 9-дан кичке 3-кә кадәр эшли. ЛДПР бүлегенең ишекләре 46-10В йортында иртәнге 8-дән кичке 5-кә хәтле ачык. Кабул итүләр алдан язылу буенча үткәрелә. Мәргән Файрушина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Чаллы Койнар элемтәсенә беренче комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда футбол мәйданчыгы төзекләндерүгә мохтаҗ. Балаларның имгәнү очраклары да булды ди шәһәрдәшләр. Урынга Лилия Гатина чыкты. Җимер хәлдәге майданчык яңа шәһәрдә беренче комплекста урнашкан, аны берничә ел элек ясаган булганнар. Әмма хәзер бу урында футбол уйнау куркыныч ди шәһәрдәшләр. Кырның өстәге тишекле, койманың бер өлеше гел юк, урыны белән бөтенләй асфальт күренеп тора. Балалар футбол уйнаганда имгәнергә мөмкин. Конечно, нужно отремонтировать эту площадку. Для детей, конечно, дети могут пораниться, ушибиться, там травмы могут произойти у детей. Так что, конечно, желательно отремонтировать. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, әлеге спорт майданчыгына һәр кич якын тирәк комплекслардан балалар җыела. Футбол кырының начар хәлгә килүендә яшүсмерләрнең дә гаебе юк түгел дигән фикердә кайберәүләр. Мин менән узып йөрим бит инде барыбер менә барганда эшкә. Алар сүгенеп, тәмәке тартып, шушыннан башлыйлар бит. Ата-аналар үзләренең балаларын карасыннар. Хәлгә ачыклык кертергә теләп, без энтузиаст идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Белгечләр әйтүенчә, әлеге спорт майданчыгы шәһәр карамагында санала. Әлеге башкарма комитет белгечләреннән җавап булмады. Без проблеманың хәл ителешен алга таба да күзәтеп барачакбыз. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Быелгы уңыш узган ел белән чагыштырганда күпкә мулырак. Бу хакта Тукай районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе Ринат Хәсәнов хәбәр итте. Урып җыю эшләре әлегә дәвам итә, һәр гектардан уртача 40 центнердан артык уңыш чыга. Бүгенге көнгә 60 мең тонна бөртеклеләр җыеп алынган инде. Бу барлык мәйданның 34% дигән сүз. Шул ук вакытта көзге культураларны чәчүгә дә керешкәннәр, аларны 4000 гектар мәйданда чәчкәннәр. Көннәрне яшыртулары безнең өчен бик уңайлы. Моңа көндә 96 комбайн басуларда эшләр. Бу эшләрнең дә мондай яхшы һава торса, 20 көн эчендә без инде основной структураларга тиеш булабыз. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2. Аттестационный пункт «Надежность» проводит аттестацию сварщиков и специалистов сварочного производства по НАКС, а также все виды контроля сварки и металлов. Телефон 70 76 20.